Сәлем дуслар. Менә бит ниһаять кабат очрашырга насыйп булды. Кышның шатнап торган суык көннәрендә сезгә ялкынлы кайнар сәламнарымны юллап калыйм әле. Кәйфләрегез ничек соң, исән-сау гына яшәп ятасызмы? Лайклы хит катнашучыларның кайнар яңалыклары белән танышырга һәм шәп клиплар карап хозурланырга, кунаклар кабул итәргә сез әзермесең? Димәк, нишлибез? Әлбәттә башлыйбыз. Мин исә исегезгә генә төшереп үтим әле. Яраткан җырчыларыгызның язмышы бары тик сезнең шушындый матур кулларда. Аның өчен Мәйдан.тв сайтына кереп, лайклы хит бүлегенә басып дип әйтик, тавыш бирергә кирәк. Барысы да сезнең кулларда. Әйдәгез тизрәк башлыйк инде, Бу атнада дуслар, Анастасия Макарова туган көнен билгеләп үткән бит әле. Ничә яшь тулганын сорамакчы идек, әмма хатын-кызның яшен сорамыйлар дигән гыйбарә искә төшеп үтте. Кыскасы, Анастасияны кабат 18 яшь тулган көне белән чын күңелдән котлыйбыз. Сәламәтлек, саф мәхәббәт һәм әлбәттә иҗади уңышлар теләп калабыз. Туган көн уңайыннан Елмай җырына лайклар куярга онытмыйбыз. Киттек. Sen yaşarlı bikrak Yakızlap onğa soğan qarayım Yılmayışı sirak Yılmayasın Liga diler Jilbezaksin bikrak Bir bulsada Monsuz Şayarasam əllədilə Azrak şamman kirək Mənə yarək qızıq qeydim deyib Şayarmasın yürək Yılmayasın Liga dilər Jilbezaksin bikrak Bir bulsada Kaderlerge koşak Olmayına girek Yılmayasın Liga diler Jilbezaksin bikrak Bir bulsada Mumsu izler aşağı Yılmayışı kirek Рамил белән Рамилә Хәйретдиновлар гаиләсендә дуслар зур вакыйга булып узды. Олы кызлары Әминәнең туган көне дуслар бит. Чын күңелдән Мәйдан каналы исеменнән дә котлап алыйк әле кичкенә кызыбызны. Рамилнең инстаграмына күз салсак булай дип язган. Әминә TikTok'та актив отырышы булганга туган көне ничек узарга тиеш икәнен 2 ай алдан ук өйрәтеп куйды дип.
Ey достлар, ярый әле әйтәм хәзерге заманда социаль шелтәрләр бар, алар булмаган булса, бүтән мәгълүматларны каян тапкан булыр идек? Достлар, кунакта үзенчәлекле тавышлы җырчы Рөстәм Насыйбуллин үзе. Мин дә аның шикелле сәламлыйм әле. Сәлам Рөстәм. Сәлам Илгәрәй. Менә инде баса җәмәгать. Ничек кәйфләр? Аллаһка шөкер, әйбәт кенә. Бер кие менә килеп җиттек. Сезгә дә насыйп булды килергә. Менә. Афәрин, Рөстәм. Менә мөгъҗизалар кыры, ягъни полисюеска барып, син анда 100 кыңгырау моңнарын җырлап кайткансың икән. Нинди кичерешләр белән кайттың син аннан? Әлбәттә без бардык Мәскәүгә, мөгъҗизалар кырына, анда 2 көн алдан бардык. Репетиционный көн булды, шуннан соң инде 2нче көнгә безнең съемкалар булды. Анда шулай алдан 2 көн алдан барып репетициялар ясап катнашалар. Әйе, чөнки анда инде килгән кешеләр бөтенләй бер тиге ничек әйтергә рөхсәткә чотка булырга тиеш. Бер сулышта булырга тиеш. Шуңа күрә инде менә шулай. Менә дуслар. Бүгенге көндә ниләр белән шөгыльләнәсең? Кайда син хезмәт куясың? Шуларны әйтеп узар. Бүгенге көндә инде мин 7нче елым китте Казан шәһәр филармониясында эшлим. Шулай ук төрле шәһәр чараларында, шәһәр концертларында чыгыш ясыйм, иҗат итәбез, әкрен генә эшлибез инде. Абылай филармония кадәр берәр кайда эшләдеңме син? Юк, мин Казан музыка көллиятын бетерүгә эшкә кердем
Демәк, син официаль рәвештә 7 елга якын филармониядә хезмәт куясың, шулай бит? Әйе. Ну, дуслар, шактый еллар, менә сәхнәдә иҗат итүеңә шактый еллар булса да, ни өчен син үзеңнең сольный программаларыңны әзерләп, сольный турны оештырмыйсың, районнар, авыллар буйлап, һәм инде Казанда кайчан андый әйберләр көтеләме? Безнең Казанда былтыр булган концертыбыз якташым Серна Зайндинова белән икәү. Без филармония концертлар залында концерт биргән идек. Бу дуэтный программа булды. Дуэтный программа, Без ул концертны бер унлап концерт бирдек, төрле районнарда, шулай ук безнең районда, Норлат районында. Мин үземнең концертларны инде куясы килә шундый әйбәт музыкантлар, оркестр белән шуңа күрә әкрен генә җыенып, менә шул Ул бит оркестр белән концертлар кую бик күп чыгымнар. Чыгымнар менә шуңа әкрен генә килергә кирәк. Шуңа әзерләнеп, Алла бирсә, бәлки икенче елга. шушы менә начар еллар бетеп инде шушы карантиннар бетсә булыр. Менә беренче адымны атлаган вакытта барыбер һәр җырчының үзенең бер визитный карточкалы җыры бар. Шул җырың истәме сине? Кайсы җыр сине гомумән зур сәхнәгә күтәреп алып чыкты? Соңгы елларда җырлый торган Айдар Абу Файдрахманов. Менә иң беренче җырың. Иң беренче җыр Кайсы җыр сине сәхнәгә алып чыкты? сәхнәгә дип бу бит Истәме яшь сине? вакыттагы җырлар бит инде алар. Юк, гомумән менә эстрадада халык алдында таныла җырчылар. Менә мин мәсәлән күрмәгән салышма яисә балачак җыры белән кайчандыр күп кенә дискотекаларда җырлап мине яшьләр танып алды. Менә хәсен вакытта тияни кадәр синең. Беренче җыр шул зур сәхнәгә мине Зөһрәп алып чыкты инде Шарифуллина. Без шунда әле ул вакытта аранжировкалар да юк, авылдан гына килгән вакыт. Азат абый белән Баянга ире, Азат Халимов белән татар халык җыры Умырзаяны башкарган идем мин. Менә Шул җырны дип алсак була. Шул җыр белән сине халык инде кабул итеп таный башлады да? Әйе. Да. Шулай мәне сездә Норлатта да дип сөйләшәләр. Да. Нинди хыяллар белән янып яшисең син? Хыяллар инде балалар әкрен генә үсеп килә, балаларны менә алда көндә ничә балаң бар? 3-сен көтәбез, Аллага шөкер. Эстрадада достар әйләнсә китә, сизәсезме? Һәрбер җырчы 3-шәр, 4-шәр бала алып кайталар. Молодцы, афәрин. Бүлдердем. Балаларны инде менә хәзер төрле кружокларга ниләргә яздырып, алар түгәрәкләргә яздырырга. Шуннан соң инде тормыш итәргә, иҗат итәргә. Яңа җырлар, яңа клиплар. Яңа клиплар юкмы әле? Менә әле күптән генә түгел төшергән клип. Шушы бу соңгы яңа клип. Аннан соң менә барыбер һәрбер җырчы клип төшереп бетерә дә, тагын бер уйлый баш менә булайрак эшләргә кирәк, монда тагын да матуррак эшләргә дигән андый ниятләр, хыяллар бар, яңа идеялар килмиме? Яңа җырларга менә хәзер уйлар кабынып йөри, Алла бирсә. Акча инде сарыф итә, шулай бит. Акча сыры бәлки шунысы да бардыр инде. Яра, анда бик кирип китмәгән без. Яра. Ато югала башладым. Әйдәле, матур теләкләреңне әйтеп булсаң мәйданларга. Шушы зәңгәр экраннарны караучы барлык милләттәшләребезгә саулык, сәламәтлек телисек илә иң мөһиме. Безнең белән шушындый безнең җырларыбызны тыңлап, җырларыбызны безгә тигенчә әйтергә әйбере. Безнең җырларыбызны тыңлап, рәхәтләнеп, ләззәтләнеп алыгыз. Ләззәтләнеп алыгыз. Без инде сезнең өчен, халык өчен хезмәт итәрбез, яңа җырлар эшләрбез. Һәм достлар, шулай ук әлеге клип өчен лайклар куярга онытмагыз. Менә шул. Рәхмәт достым. Бик зур рәхмәт. Тагын очрашулар насыйп булсын. Хәзер клип. Истердім мен ақыры махаббатта Сені көрге шаштым ақылда Әлі сен фәрештәм бар қанатым Сені көріп яздым хушымнан Урладым
Biz sana күпме ayttık. Bu объект bizniki. Sen аңламыйсың. Bu turmuşda barыбызга да жети. Кысылма. Dinledim min seni yaz gülüne. Sin bit minimden örtügen. Nazlar birdin canıga bütün ittin. Yalgadın sin yürek gidegen. Canım bozuların elleğinde sihirledin yine. Paraşıların sırlı güzleri. Canım bozuların elleğinde sihirledin yine. Barajların sırlı güzleri. Oradan sin aylı dünlerin erettin bir. Canım bozulanım elleğinde sihirledin yine. Paraşıların sırlı güzleri. Paraşıların sırlı güzleri. Альбина Абрамованың яраткан шигырьләренең берсе ашарга пешерү икән. Кухняда кайнашырга, пешеренергә яратам. Еш кына якыннарымны мантый белән сыйлыйм ди. Бик яратып ашыйлар ди Альбина. Менә бит, Булганнан барда була ул дуслар. Афәрин Альбина. Akışlar küllerde bulmıylar şüllerde. Yeşiller matturluk taratıp. Nazlarga kıyınıp bәхетке түрініп. Süyünün hislerin taratып. Süyünün bilirsin иң назлы жылысың. Парларға телимен барсын. Ақ
bir-birsin qadrlab süyələr. Onlardan his alıb, süyüdən güç alıb, barlarda yarların süyərlər. Süyünün dübünüsün, iң nazlı жылысın, barlarga телимен барсын. Оккушlar süyüün, тугрылык булуын, саулыкның, бәхетнең барысын. Аккоштай бар булып, иң матур яр булып, җитегез тормышның үренә. Сокланып калырлык, үрнәкләр алырлык, бар булып гомернең түрендә. Сөйүнең төпенесен, иң назлы жылысың, барларға телимен барсын. Оккушlar süyüün, тугрылык булуын, саулыкның, бәхетнең барысын. Оккушlar süyüün, тугрылык булуын, саулыкның, бәхетнең барысын. Саулыкның, бәхетнең барысын. Ләйлә һәм Рөстәм Галифләр тамашачыларын әледән-әле яңа җырлары белән сөендереп тора. Чираттагы премьералары «Гафу ит, әнием» дип атала. Бу җырның мәгънәсен һәр әни аңлый ди Ләйлә. Яңа җырның озын гомерле булуын теләп, хәзер икәү бергә клибына күчәбез. Без бу дөньяга ялгыз килмибез. 100 миллион кеше арасында безгә бик якыны бар. Һәм без аның белән һич шиксез очрашырбыз. Тормыш юлы белән бер дә китми торган тойгы белән йөрибез. Менә хәзер очрашырбыз кебек. Инде ничә тапкыр сине төшемдә күрәм. Тик мин уяу булганда да синең янымда булуыңны тоям. Кайчагында әйтерсең, янәшәңдә узасың, тик шул ук мизгелдә югаласың. Бәлки, без синең белән параллель дөньяларда һәм табу өчен миңа бер генә адым ясарга кирәк. Без ниһаять бер-беребезне табарга тиеш. Без икәү бергә булсын өчен. Син мәхәббәтемә терелгәнсең син, Худайдан миңа бирелгәнсең син, гомерлеккә сайлап алынган язмышым. Син минем барлыгымны белгәнсең син, бәхетемә җиргә килгәнсең син, таңнарымны каршы алучы кояшым. Икәү бергә бу гомердә кавышканыбыз без мәңгегә. Икәү бергә гомерлеккә.
болучы тавышым Икәү бергә бу гомердә Кавышканыбыз без мәңгегә Икәү бергә гомерлеккә Икәү бергә бу гомердә Кавышканыбыз без мәңгегә Икәү бергә гомерлеккә Икәү бергә бу гомердә Кавышканыбыз без мәңгегә Икәү бергә гомерлеккә Икәү бергә бу гомердә Кавышканыбыз без мәңгегә Икәү бергә гомерлеккә Икәү бергә гомерлеккә Бездә бүген дуслар кунакта популяр җырчы, Татарстанның ат казанган артисткасы дип әйтәсе килә. Алсу, ни хәл? Кайчан инде булачак ул көне? Әйт әле миңа. Исем дигән әйбер. Белмисеңме әле пока? Белмим әле менә кандай ул, әле башта Азатны әле. Аннары карарбыз. Ничек кәефләр? Килеп җиттең? Мөһим Азатка булсын, шулай әйтеп. Ә нишләп алай? Ну, шулай. Шулай булсын. Ярар. Ничек кәефләр? Әйбәт, яхшы. Бер кие, исән-сау килеп җиттек. Әйе. Инде менә узган тапшыруларның берсендә без Азатны котлаган идек. Сине дә алсу чын күңелдән менә бит 3нче тапкыр әни буласың икән. Субханалла, субханалла, субханалла күзәк тимәсә ярый. Кайчан аның көне ие, кайчанрак безнең табиблар әйтеп куйды микән? Тамашачылар кызыксынады. Шарасым менә бүген как раз барам шуны белергә. Булай әле билгесез малай кыз малай игезәкләр. Барам бит. Яра Алла берсә киләсе тапшыруларда әйтерсең. Яисә инде интернет бар дуслар, без интернетны күзәтеп барабыз, бигрәк тә Instagramны. Кемнәр әле язылмаган, Фазлыевлар гаиләсенә язылырга онытмагыз Instagramда дуслар. Менә шул. Менә бу юлы сез хит-парадта яшик яратып җыры белән катнашасыз. Җырны кемнәр язган, кемнәр иҗат иткән, гомумән ничегрәк пәйда булды ул җыр сезгә? Бу җырның авторлары Айдар Минхаҗев сүзләре, Айдар абый Тимербаев көе, Марат Мухин инде аранжировка ясады, тавыш яздырды. Миңа иң беренче бу җырның сүзләре ошады. Сүзләре ятты. Әйе, күңелгә сүзләрен тыңларга кирәк. Монда сүзләр былай гына җиткереп бетереп булмый. Менә яшьлекне саклап калып, түреп бәйләп куйга әле шундыйрак сүзләр бар анда. Менә төреп, әйбәтләп. Менә гомумән бу сорауны биргәннәр дә булгандыр инде. Ләкин күп тамашачылар да бар, сорау безгә язалар. Сорауларны алдан әзерләп куябыз. Уңайлырак ничек? Үзеңә генә җырларгамы, яисә Азат белән бергәме? Ну, төрле җырлар бар инде. Әлбәттә, дуэт җырлар бергә җырларга уңайлы. Ул шуның өчен язылган да. Ә инде үземә язылган җырларны әлбәттә ул миңа туры килә. Каты сайлап алабыз. Менә дуслар. Эстрадада дусларың бармы? Бар. Кемнәр? Хәзер берсен әйтсәң, икенчесенең исемнәре калырга мөмкин инде. Онытылып. Шуңа күрә мин инде аларның исемнәрен әйтмим, монда дусларыбыз бар. Аралаша торган яхшы дусларыбыз бар. Менә бу ай синең өчен үзенчәлекле ай. Шулай бит, менә син февраль аенда тугансың икән, 23 февральдә туының нинди уңай һәм тискәре яклары бар. Якынлашып килеше яңа еллар белән дә мин якынлашып килеше туган көннәр белән син алсың. Менә шуны әйтеп узыйм әле. 23 февраль ул минем өчен бигрәк шундый шәп көн.
Чөнки бу көнне җегетләр көне дә бит инде. Дөресен әйткәндә, алар мине котлыйлар, алар күбрәк минем арттан теге ухаживый торыша әйткәндә инде бу көн бик уңайлы, истә калдыра торган. Аннан соң мин үземнең берничә кешем бар, 23 февральдә туган. Без һәр вакытта да бер-беребезне шалтыратып котлашабыз. Менә бит дуслар, менә бит ничек рәхәт алсуга. Монда күп кенә хатын-кызлар 23 февраль җитә инде хәзер. Нәрсә бүләк итәргә һаманда шампунь, носки, яисә бер үзенчәлекле бүләк. Ә монда Алсуның үзенең туган көне булгач, аңа урыслар әйтмешли повезло. Менә шул. Алсу, бик зур рәхмәт. Әйдә, үзең дә бик матур теләкләреңне әйтеп узсаң мәйданнарга. Һәм инде гомумән концертларга да күчсәк, кайчан концертлар көтелә, буламы алар? Менә шуларында бераз сөйләп, әйсәң, котлап. Концертлар, сезоннар ачылсын, инде бу афәтләр китсен, кешеләр инде курыкмасыннар, барсы да яхшы булсын. Инде барлык мәйданлыларны исәнлек, саулык булсын дип теләп каласы килә. Тыңлаучылар булсын, безнең яңа җырларыбызны тыңлап, танышып барыгыз. Һәм инде тагын сезне матур-матур җырлар һәм клиплар белән синдергә җыенабыз. Менә дуслар, һәм инде Фазлыевлар гаиләсе өчен лайклар куярга онытмагыз. Чыннан да бик мәгънәле һәм бик матур җыр. Кемнәре ишетмәде, хәзер үк тыңлап, рәхәтләнеп, ләззәтләнеп алыгыз. Шулай узып китәр микән, кызулыгы, рәхәтлеге безгә җитәр микән? Уза димәсен, уза күрмәсен, үзең беләсең, берәү генә бит ул яшь вакыт, яши әле яратып. Уза димәсен, уза күрмәсен, үзең беләсең, берәү генә бит ул яшь вакыт, яши әле яратып. Яшь вакытлар икке түгел, җибәрмик без аны. Кыен булыр аның белән аерылулары. Бер каян да китмәс ул. Әгәр икәү булсак, Сөюбезне бергә төреп, икәү бәйләп куйсак. Уза димәсен, уза күрмәсен, үзең беләсең, берәү генә бит ул яшь вакыт, яши әле яратып. Уза димәсен, уза күрмәсен, үзең беләсең,
Казан егетләре төркеме грандиоз проект өстендә эшли, дуслар. Егетләр Татарстанның һәр районы турында җыр яздырып, ул җырларны җыентыкка тупларга уйлаган. Җыентыкта 43 районга һәм Казан белән Чаллы шәһәрләренә багышланган җырлар булачак ди. Бу саллы эштә егетләргә бары тик зурдан-зур уңышлар теләп калабыз. Әфәрин. Бүген туй, сез бәхетле пар. Изге теләк тели дуслар, туганнар. Ак бәхетләр сезгә юлдаш булсын. Шатлан җырла бәхетле барда. Бүген без туйда, сезнең туйда. Дуслар, туганнар, яшьләр өчен шатлана. Бүген без туйда. Яшьләр өчен күтәрик, әйдә дуслар. Шатлан бие, җырла уйна көл. Алтын туйга хәтле безне бәйләсен гомер. Бүген без туйда, сезнең туйда. Дуслар, туганнар, яшьләр өчен шатлана. Бүген без туйда, сезнең туйда. Дуслар, туганнар, яшьләр өчен шатлана. Белсен барда, әйдә күңел ашыгы ялма. Күңел ашыгы ялма. Җитмәс төсле җир шарыда, зур бәйрәм бездә гөрләп туй бара. Бүген без туйда, сезнең туйда. Дуслар, туганнар, яшьләр өчен шатлана. Бүген без туйда. Ринат Шихапов Кызыл диңгез ярында урнашкан Мисырның Курор шәһәрендә ял итә, дуслар. Менә фотода сезгә. Җырчы андай дайвинг, ягъни су астында yüзү белән шөгыльләнә, кызыклы экскурсияләргә йөри икән. Безнеңчә әйтсәк, ялның кирәген бирә бу малай, ә? Ринас, безгә дә кояш нурлары, җылы көннәр алып кайт әле. Суык бит бездә. Бәхетләрне аз дияләр, бәхет безнең очрашу. Күзгә карап мәхәббәтнең бар серләрен аңлашу. Әйдә әле, кара әле, шул серле күзләремә. Мәхәббәтемне тойганда зар салма йөрәгемә. Әйдә әле, кара әле, шул серле күзләремә. Мәхәббәтемне тойганда
çıktı bulutlar arasından Köngülge şifa istele sikimli karşından Eydeli kara eli Kuyaş kebek yılmayıp Mehebbetten yangan şakta Niki yeşerge mumayıp Niki yeşerge mumayıp Niki yeşerge mumayıp Yeşil ülen karlı buran Leysen yağmur kızgı jil Bir nersede paramışa Yanlarıma irkem kil Eydeli kara eli Bizdey beketli kimler Kavuşkaşta beder eli Muayıp yürgen günler Eydelim kara eli Bizdey beketli kimler Kavuşkaşta beder eli Muayıp yürgen günler Eydelim kara eli Bizdey beketli kimler Kavuşkaşta beder eli Muayıp yürgen günler Kavuşkaşta beder eli Muayıp yürgen günler Раил Гизатуллинның яраткан җырчысы Илсия Бәдретдинова икән. Гаҗәп түгел, чөнки Илсия Раилның авылдашы. Илсия белән берничә концертта бергә эшләдек. Тырыш егет дип мине гел мактый идем. Ул бик зирәк, шул сыйфаты өчен Илсияне хөрмәт итәм ди Раил. Илсия әйтсә, хак әйтә. Хәзер дуслар, әйдәгез, клип карыйк. Синсез генә көн яктысын тоймый җаным Син булмасаң үтмей көнем тумый таңым Яумас кары исмәс җиле яңгырлары Әй Ходаем парлый итче ялгызларны Синсез уйлар, синсез хыял, хыял менә Синсез күңел сызлана гел көллә белми Синсез рәшә күз алдымны каплый томан Син язмышым, син табышым, син бар дөньям Синсез уйлар, синсез хыял, хыял менә Синсез күңел сызлана гел көллә белми Синсез рәшә күз алдымны каплый томан Син язмышым, син табышым, син бар дөньям Синсез тормыш минем өчен далага тиң Шул далада мин үземдә тере ятим Яшәтергә, яшнәтергә тик син кирәк Яшәү кеше минем өчен тик син димәк Синсез уйлар, синсез хыял, хыял менә Синсез күңел сызлана гел көллә белми Синсез рәшә күз алдымны каплый томан Син язмышым, син табышым, син бар дөньям Генә шынга ашмас теләкләре Җир йөзендә шул кадерле кирәкләре Син булмасаң туктар гомер, туктар вакыт Минем өчен синсез яшәү җирдә артык Синсез уйлар, синсез хыял, хыял менә Синсез күңел сызлана гел көллә белми Синсез рәшә күз алдымны каплый томан
Син язмышым, син табышым, син бар дөнья. Синсез уйлар, синсез хыял, хыял мени. Синсез күңел сызлана гөл күллә белми. Синсез рәшә күз алдымны каплый томан. Син язмышым, син табышым, син бар дөнья. Синсез рәшә күз алдымны каплый томан. Син язмышым, син табышым, син бар дөнья. Син язмышым, син табышым, син бар дөнья. Алсу Ибрахимова техника һәм стиль халыкара фестиваленең вокал номинациясендә дуслар гран-прига ия булган икән. Әйдәгез әле чын күңелдән алкышлар биреп котлап алыйк. Афәрин. Әбәйгә инде Болгариянең Бургас шәһәрендә узган. Тагын да әлбәттә зурдан зур уңышлар, яңа үрләр теләп калабыз. Күзләр күреп онытылган, күпме йөзләр чыккан исемнән, күпме сүзләр киткән хәтеремнән, син һаман исемдә. Ничә тапкыр гүзәлләрне күреп, минутлык хискә исердем. Ойладыммы син уялмыйча, тагын сине искә төшердем. Ничә тапкыр гүзәлләрне күреп, минутлык хискә исердем. Ойладым да сине уялмыйча, тагын сине искә төшердем. Йөрәгемне вахы тутыргансың, башкаларга анда урын юк. Күңелемдә синнән бүтәннәргә сөям дигән назлы җыр юк. Ничә тапкыр гүзәлләрне күреп, минутлык хискә исердем. Ойладым да сине уялмыйча, тагын сине искә төшердем. La la la, la la la, la la la, la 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 la. Oyladım da seni uyanmışa, tagın seni iske düşürdüm. Unutulgan, küpme gözler çıkan izimden, küpme sözler gitken hatırımdan, sin kaman izimden. Nişe tapkır güzellerine görüp, minutluk hizke isirdim. Oyladım da seni uyanmışa, tağın seni iske düşürdüm. Nişe tapkır güzellerine görüp, minutluk hizke isirdim. Oyladım da seni uyanmışa, tağın seni iske düşürdüm. Oyladım da seni uyanmışa, tağın seni iske düşürdüm. Tağın seni iske düşürdüm. Seni iske düşürdüm. Seni iske düşürdüm.
Бик кызганыч дуслар, безгә бирелгән вакыт ахырына якынлашты. Әмма мин сезнең белән нибары бер атнага гына саубулашып торам. Киләсе атнада сезне яңа хәбәрләр, яңа кунаклар көтә. Шулай ук катнашучылар өчен Мәйдан.тв сайтына кереп, үз тавышларыгызны бирә аласыз. Онытмагыз дуслар, сез Мәйдан каналында лайыклы хит тапшыруын карадыгыз. Аның тугры алып баручысы мин Илгәрәй булдым. Иң изге тәкләр белән сезнең белән киләсе атнага кадәр саубулашып торам. Пока-пока.